Хайырлы сәгатьтә башланган эш уң була ди халык. Без дә музыкаль бейеклек тапшыруын хайырлы кич дип башлап җибәрик. Экраннар алдында сезне мин Рамил Нуриев сәламлим. Бүген хит парадыбыз җырга моңга тулы гына түгел, татлы да булыр. Чөнки бүген без резидентларыбызның яраткан ризыклары турында сөйләшербез. Озакка сузмый, башлыйк дуслар. Ничә атна дәвамында мин дә кошлар нәселеннән җыры белән биетеп, җырлатып торучы Лилия Хайруллина бүген безнең белән сау булаша. Аның клибын хит парад кысаларында соңгы тапкыр тыңлап узыйк. Музыкаль бейеклек хит парадында бары тик татар эстрадасының танылган җырчылары, әлеге вакытта популярлыкның югары ноктасында булган артистлар гына катнаша. Бу атнаның премьерасы сезгә бик таныш кеше. Сез аның җырларына кушылып җырлаганыгыз да бардыр. Кем икән дип баш ватасызмы? Җавап экраннарда. Алтын балдак саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдак саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдак түгәрәк, очыда шигедә юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Балдак шагылама, күзләреннән нур тама. Алла бирсә иң бәхетле булырбыз бу дөньяда. Алла бирсә иң бәхетле булырбыз бу дөньяда. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Гомер юлларын үтәргә сайладым.
Сыйладым бары сине. Кешенең нинди ризык яратуына карап, аның характерын ачыклап була икән. Мисал өчен, әгәр дә беренче очрашуда танышыгыз үзенә тавык итеннән ризык алса, ул тыныч хылыклы кеше. Әгәр дә дустыгыз балык ярата икән, димәк ул яшерен кеше. Ә үгез сыер итен яратучылар кызу канлы, агрессив булалар икән. Бу дөресме әллә миф кынамы, анысын тикшереп карарсыз. Әлегә 9нчы урында урнашкан резидентыбызны тыңлап узыйк. Рәхмәт. Тәмле булган. Кайчан син үзең ашарга пешереп, өстәлләр әзерләп, миңа романтика ясыйсың? Сың мәртәбә гашык булдым бугай, сың мәртәбә йөрәк яныр күк. Синең генә назлы мәхәббәтең җаннарыма шифа табар күк. Сың мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемдә соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемдә соң мәртәбә гүя уталды. Соңгы тапкыр гашык булуымны сине күргәч кенә аңладым. Тик соңгысы булсын инде диеп, мәхәббәтем шулай сайладым. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Күзләр күзгә карап бер-береңне сөеп яшәүләргә ни җитә. Соң мәртәбә татлы хисләр белән янсын безнең йөрәк көймичә. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды.
Музыкаль бейклекнең чираттагы резиденты һәм безне Диләрә Илелетдинова сәламли. Ризыкларга килгәндә җырчы бу сорауда артык таләпчән түгел. Ни бар, шуны ашыйм диде ул. Синең янда рәхәт җыры белән экраннарда Диләрә Илелетдинова. Yıldızlar бүләк итмә әле, нурың сипсен алар күкләргә, мәхәббәтең назлы карашларың алып менсен мине күкләргә, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә. Күңлем бөркелә, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, бер елмая күңлем бөркелә. Аңларсыңмы мине җаныкаем, шатлык яшен тыя алмаса, сүзләр беткәч сөю аңлатырга, сандугачлар булып сайраса, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, бер елмая күңлем бөркелә. Булсаң иде һәр чак янарымда, сулмасын дип синсез чәчәгем, беләсең бит йөрәк син дип тибә, яшәү түгел синсез яшәү, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, бер елмая күңлем бөркелә, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, бер елмая күңлем бөркелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, бер елмая күңлем бөркелә. Манты һәм пилмән хатыны пешергән әлеге ризыкларны Башкортстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиев аеруча яратып ашый икән. Ләкин пилмәнне ул шулпалы килеш ярата. Соң дисем микән дип моңланучы Әнвәр Нургалиев бүген 7нче урында. Үтсәгә еллар тезелеп сафка, йөрәк һаманда сине ярата. Хатларда йөрмәй, хәбәрең килмәй, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата.
İki arada tiren koryada yürek komanda seni yaratan. Gelmem kembelen hünner ittesen Ükennesin eder ol bitmin tüger Minde gül seni sağınam şulay İkinci yarım Sina tin tüger İkinci yarım Sina tin tüger Ükennesin eder ol bitmin tüger İkinci yarım Sina tin tüger Ükennesin eder ol bitmin tüger Şörbelen sina selamlar yollayım Tanlıysan miken Uylamay kalgan bir günümde yok Soğduysun miken Uylamay kalgan bir günümde yok Soğduysun miken Şörbelen sina selamlar yollayım Tanlıysan miken Soğduysun miken Uylamay kalgan bir günümde yok Soğduysun miken Şörbelen sina selamlar yollayım Tanlıysan miken Uylamay kalgan bir günümde yok Soğduysun miken Şörbelen sina selamlar yollayım Tanlıysan miken Soğduysun miken Хит парадыбызның 6-нчы урынында бүген Регина Тимербулатова урнашкан. Җырчы ит булган бар ризыкны да яратып, тәмләп ашый. Шулай ук Регина баллы әйберләргә ушы китмәвен дә белдерде. Ләкин моңа карамастан Регина иремчекле камыр ризыкларын, чизкейклар белән чәй эчәргә ярата икән. Син булганда җырлый
Зөфәр Хайретдинов өстәлгә куелган бар ризыкларны да яратып ашый. Аеруча ул балыкка өстенлек бирә. Ә менә татар халкының татлы ризыкларының берсе гөбәдияне яратмый икән. Ни өчен икәнен дә аңлата алмыйм, ләкин бала чактан ук гөбәдияне яратып бетермим диде ул. Хит парадыбызда пар алма җыры белән катнашучы Зөфәр Хайретдинов бүген 5нче урында. Музыкаль биеклекнең 4нче урынында бүген Әлфинә Әзгамова. Җырчы барлык ризыкларны яратса да, өстенлекне ул бәрәңге белән иткә бирә. Җаныңны биреп, матур итеп пешерелгән ризыкның барысы да тәмле була дип белдерде җырчы. Төнге урам җыры белән экраннарда Әлфинә Әзгамова. Күңелдә кара буран, бәхетемне күпсенде дә
Kaldırışı dilge huram, kaldırışı dilge huram. Bäxtille köpsün dede, urladı tinge huram. Eytilmegen sözler kaldı, köngülde kara buram. Bäxtille köpsün dede, urladı tinge huram. Eytilmegen sözler kaldı, köngülde kara buram. Uyatma kıbıla olmay, ulu minem eşin tuğan. Urlama sinana minden, kaldırışı dilge huram, kaldırışı dilge huram. Uyatma kıbıla olmay, ulu minem eşin tuğan. Urlama sinana minden, kaldırışı dilge huram, kaldırışı dilge huram. Uyatma kıbıla olmay, ulu minem eşin tuğan. Urlama sinana minden, kaldırışı dilge huram, kaldırışı dilge huram. Uyatma kıbıla olmay, ulu minem eşin tuğan. Urlama sinana minden, kaldırışı dilge huram, kaldırışı dilge huram, kaldırışı dilge huram. Qarab turishqa Rifat Zaripov bek yobiq bo'lsa da, ul tәмле ашарга бик ярата икән. Минем генетикам гына шундый. Булай бер утырганда мин филне дә ашый алам дип сөйләде Рифат. Булай җырчының яраткан, яратмаган ризыгы юк. Каны күренеп тормаса, ашарга ярый дигән сүз инде. Димәк, ул ризык миңа ашаячак дип елмайды Рифат Зарипов. Негізі рахмет. Ауыл саттық, ауылша, өзіміздікін. Туған якының бала шағын, сағынмай тұрмай кеші. Көктегі ай әні салған, үгерек ипи тізілі. Өзімізіне кел бермәдік, ятнықына тимәдік. Біз бит ауыл малайлары, бір қашан сыр бермәдік. Bir kaşan sır vermedik. Üzümüzüne ken vermedik. Yanlıkına demedik. Biz bit avul malaylar, bir kaşan sır vermedik. Bir kaşan sır vermedik. Yeviş deyip durmadık, atma atlana gidik. Yalan şakta da şıdadık, sır vermez işin geldik. Üzümüzüne ken vermedik, yanlıkına demedik. Biz bit avul malaylar, bir kaşan sır vermedik. Kaşan sır vermedik. Sır vermedik.
Üşütmedi salık taşlar Yazın var suları da Жылы şeyler üdeydi Avlı bas sularında Özü bezine kendirmedik Canlıkına demedik Biz bit kalkız malaylar Bir kaşan sır bilmedik Bir kaşan sır bilmedik Özü bezine kendirmedik Canlıkına demedik Biz bit avul malaylar Bir kaşan sır bilmedik Bir kaşan sır bilmedik Biz bit avul malaylar Bir kaşan sır bilmedik Bir kaşan sır bilmedik Bir kaşan sır bilmedik Хит парадыбызның икенче урынына да килеп җиттек, дуслар. Биредә безне Венера Ганиева сәламли. Легендар җырчыбыз татар милли ризыкларында, Франция, Италия кухняларында бик ярата икән. Һәм менә яратып пешерә торган ризыгы итле пәрәмәч. Кунакка килгән дус ишләрем дә аны минем шедеврым дип атый. Сәгәр Томан җыры белән экраннарда Венера Ганиева. Gözlerimde minem nurlar gibi Sıman nursuz kollar tebek Jırlarımda süzler Ey süyükülüm sinen Hisen minem işin eli haman Zenger tıman Sinin hisen zenger tıman Üzger Hay askın bu tizrek Yoktıra gitsen yüreğimden Şıngılları Yokka çıksın bir şuları Yokka çıksın bir şuları Yirken mine mi yaratkanım Senin hizin eli hamar Zenger tıman Zenger tıman
Хит парадыбызның абсолют лидеры бүген Рөстәм Закиров. Татар эстрадасында үз стилен, җырлау манерасын булдырган җырчы ризыкларга килгәндә әллә ни таләпчән түгел. Өстәлгә ни куйсалар, шуны ашыйм. Аеруча милли ризыкларыбызны яратам дип уртаклашты җырчы. Картайма әле әнкәй җыры белән экраннарда Рөстәм Закиров. Şekerlermede ağarındı dime Uyulaman gel farklılık durunda Olunda üzgel şeşekler gibi Şıyıldığın gel senin yanına Partayım əli, əmgəl partayım əli Seni bitibizinin yürək şavasa Üttüğüm ürülərini ayğırmalı Biz gəlir, görülə bir yaşisin Şırlarım bizge şırladı Üsterdin bizini senin mazaladı Taralıştık biz türlü yaklarga Bizi varımızda rahmetilli sima Partayım əli, əmgəy partayım əli Seni bitibizinin yürək şalasa Üttüğüm ürülərini ayğırmalı Biz gəlir, görülə bir yaşisin Dünyada var bir enkeyler Saklarga girer düzgen alarına Partaymasınlar bengige alar Enkeyler bizini turmuşunun yemi Partayım əli, əmgəl partayım əli Seni bitibizinin yürək şalasa Üttüğüm ürülərini ayğırmalı Biz gəlir, görülə bir yaşisin Partayım əli, əmgəl partayım əli Seni bitibizinin yürək şalasa Üttüğüm ürülərini ayğırmalı Biz
gelip gürlep yaşayısın biz gelip gürlep yaşayısın Qartaymalı Ənkəy Qartayma qızalı Ənkəylər Менә шулай, дуслар, һәркемнең табынында төрле сый-нигъмәт. Аларның барысының да сезгә шифасы тисен. Табыннарыгыз мул булсын дигән теләктә мин, Ранил Нуриев, сезнең белән саубулашам. Тапшыруыбызны кабат карыйсыгыз килсә, TMTV каналының рәсми төркеменә керергә онытмагыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока.